Сәлам, сәлам, дуслар. Пешергән ризык бозылмасын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Дөрес, аны тиз арада ашап бетерергә кирәк яки ризыкны аз күләмдә пешерергә. ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы, аның алып баручысы мин Булат Бәйрәмов, һәр барчагызны да кайнар сәламлим һәм инде бүгенге кунагыбызны да чакырабыз. Менә 10 ел эчендә аның безнең тапшыруыбызга әле бер тапкыр да килгәне юк иде. Димәк, юбилей сезонын ул инде көткән һәм каршы алыгыз. Сезгә таныш, безнең барыбызга да таныш, үзенең тал бишеге белән бөтен татар халкын инде бишектә тибрәткән җырчыбыз, Татарстанның ат казанган артисты Илнар Сәйфиев. Каршы алыгыз, Илнар, рәхим ит әйдә. Керсәң була. Сәлам, сәлам Булат. Сәлам, Илнар, сәлам, сәлам. Ни хәлләр бар? Аллага шөкер. Теге ничә көз, ничә кыш, ничә яз диярсең, шулай бит? Кстати, туган көнең белән сине. Рәхмәт. Менә Теге җырлар бит әле. Бүген мин син җырлыйсыңмы һаман да әле? Әйе. Минем туган көнем. Яшь бара бит егетләр. Ай заманында ул җырыңны радиодан көненә бишәр мәртәбә минимум куя идек. Теге заявкалар килгән вакытта. Бар заманында. Ул синең репертуарыңда әле хәзер дә бармы? Әлбәттә бар. Яшь бу ничек инде? Ансыз булмый. Я. Тәмле ризыклар алып килгәнсең. Тәмле ризыклар алып килдем. Э, бүләк алып килдем. Э, бүләк инде бу э, әле генә әйтеп киттең бит теге ашап бетерергә кирәк. Әйе. Пешергән без. Ну мин алып килдем. Сездә бүләкләр тузанланып ятмасын өчен. Ята шул кайберләре. Әйе. Ашап бетерергә файдалы да. Яз җиткәч витамин да кирәк. Витамин да кирәк. Һәм бик файдалы да. Бисмилла. Ася, синең рөхсәтең белән? Әйе. Мин берне алам. Авыз итәргә була. Монда Шәп бөтенесе булган бар. ба. Менә атна саен шундыйны китерсеннәр, мин бик риза. Туган көн өстәлен ябырбыз аннан соң. Менә уже яптык бит инде, башладык. Яба Тукта, тукта, башладык. Илнар, алай түгел әле, яме. Теләкләрен теләрбез әле соңрак. Кайнар ризык та кирәк. Ну, яисә берәр нинди ризык кирәк. Бу Пешерәбез. моның белән генә, әйе, моның белән генә бик ерак китү. Бу бик файдалы. Но тагын берәр нәрсә дә булса инде өстәлдә. Аны син әзерләячәксең. Сөйләштек. Яхшы сөйләштек. Менә имеш мин сиңа туган көнгә киләм, ә син нәрсә беләндер сөйлисең мине. Кара әле, тапшыруыбызның шарты болай. Хәзер ике төрле ризык әзерләр өчен монда продуктлар дип әйтәбез инде. Яшелчә, шулай ук җиләк-җимешләрдер, бәлкем мин үзем дә белмим. Ит, тавык ите, сыер ите пәйда булачак. Син башта шуларга карап, так, икесенең берсен сайлыйсың. Менә монысы танышрак әйбер дип, монысы җайлырактыр дип. Аннан соң кемгә дә булса шалтыратып киңәш сорый аласың. Ярдәм. Ярдәм. Я ул синең хатының Ләйсән була. Минем хатын да Ләйсән, аның хатын да Ләйсән. Я ул синең әниең була. Я ул синең энекәшең. Э, так, белмим. Я дустың берәр, белмим. Кем булса да була инде, әйме? Берничә хатынга Әйе, әйе. шалтыратам. Э, шалтыратасың да, э, сорыйсың, менә шундый-шундый әйберләр, нәрсә әзерләп була моннан? Ул дөрес әйтәме, юкмы, бәлкем, ну, ниндидер ярдәм бирә дә, син яхшы аңлашылды дисең дә, трубканы куясың да, Сөйләштек. җиң сызганып пешерә башлыйсың. Тапшыру ахырында тикшереп карыйбыз. Миңа телефонга җибәрәләр фотоны, мин чыгарып күрсәтәм сиңа. Ага, ага, ага. Туры килсә әгәр дә, менә син әзерләгән ризык белән, нәрсә әзерләргә тиеш ризык. Сиңа безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге Кукмара табасын бүләк итәбез дә, син алып кайтып Ләйсәнеңә тапшырасың. Юк икән, гафу ит, брат, монда кала. Ярар. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Ну, тора бара аңлаша инде ул. Эшли, Сөйләштек. эшли барысы да, әйе. Сөйләштек. Ярар, җәмәгать, э, сез әзер булсагыз бу тапшыруны карарга, без әзер, киттек. Я, Илнар, менә монда кара син. Әгәр дә болай сызык сызсак, әйме? Әйе. Менә боларыннан бер төрле ризык әзерләп булыр иде. Болай иттереп, менә монысыннан, монысыннан икенче төрле. Монда ризыклар җыелмасы, ну, ничектер азрак. Кәбестә, кыяр, монда үлән дә инде. Ә, финик бар. Менә син алып килгән финиклар күрәсеңме монда? Бар. Королевский, монысы бик күп королевский булса да финиклар бар. Һәм тавык түше. Бик күп алганнар монда. Монысында да бар ул. Әйе. Монысында баклажан әле, татлы борыч, дөге, моны пешерә торган суда. Э, тавыкны кыздыра торган менә шундый әйбер. Эченә салып пешерәсең, әйе. Приправалы инде, әйе, әйе. Сиңа хәзер икесенең берсен башта сайларга кирәк. Нәрсә дип уйлыйсың? Нинди фикерләрең бар? Нинди фикер туды? Фикерләр туды минем бу э, яктагысын карасак, монда э, Нәрсә? кыздырылган тавык була инде. Әйе. Филе курицы. Так. Баклажаны, овощи на гриле. Так. Или, или э, Бездә гадәттә ул бер кыздырылган, композиция булырга бер тиеш. менә. композицияда алайса э, тушеный дип әйтергә кирәк. Теге ни инде? Тушеный. Нәрсә әле ул? Тавыгын да беләм, барысын бергәме, бутап? Юк, тавыкны аерым. Ә монда нәрсә булырга мөмкин дип уйлыйсың? Ә җайлырак. Монысы һәм моңа рис дөге булгач, дөге инде ул э, гарнир. Әлбәттә. Э, мин әйтә алмыйм, шул белмим мин чынлап та менә. Ну, менә Яра, яра, ә монысы, монысы, монысы. Ә монысында менә салат дип әйтергә кирәк иде монда. Сметана бар монда. Не, салатны бутыйлар инде аны, нәрсә? Салатны бутыйлар. Ну. Ну, монда бөтенесе менә финик белән э, тавыкны бутап. А тавыкны чи килеш түгел бит. Кыздырылган килеш. Әйе. Әйе. Не, начар чыгар дип уйлыйсың әллә? Юк, яхшы, монда минем Монысы миңа калса җайлырактыр кебек. Җайлырак тагын, э, тегесе дә җайлы. Юк, монысы да җайлы, әгәр син әйткәнчә. Монда бит әле кирәк дөрес тә булуы, белмим. Мин, мин белмим чынлап менә. Син кайсын сайлыйсың, шунысын сайлыйсың әйдә. И син хәзер үк шалтыратырга мөмкинсең менә. Кемгә э, кемгә хатынга шалтыратасың? Так, менә бу бар, монысы бар дип әйе. Кайсысын? Аптыраган хәзер менә. Аңа видео күрсәтә кем? Юк, юк, күрсәтергә кирәк түгел. Шалтыратабызмы? Шалтыратабызмы? Ну син кайсысын уйлыйсың инде пешерергә? Мин миңа мин үзем яратам салатны ясарга, второйны да пешерергә. Монысы салатка күбрәк килә. Салат кебек дип әйтергә кирәк инде. Кыяр, монысы инде пан. Ну, безнең турында шунда багатасың да. Әйе, булгасы. Әвештә. Ну, шалтырат, әйе, шалтырат, сыра. Шалтырат. Шалтырат, синең хатының Ләйсәнгә, шулай бит? Әйе. Өч бала әнисе. Өч бала әнисе Ләйсән. Олы кызлар, ничә яшь олы кызыңа? Олы кызга 8 яшь. 8 яшь. Игезәкләргә? 5. 5. Анда бер малай, бер кыз. Мәш киләләрдер инде, әйме? Мәш, мәш киләләр генәме соң? Асты өскә китерәләр. Асты өскә китерәләр. Ой, игезәкләр күз алдына китерә. Күз алдына килгәндер инде. Безнең гомер уйламас син игезәкләр үстерерсең, тәрбияләрсең дип. Шунысы рәхәт, күңелле. Күңелле, күңелле. Шулай күңелле бара. Әйдә, шалтырат. Һәм громкийга куй, яме? Менә хәзер. Ләйсән. Менә хәзер Ләйсән генә дигән менә. Так, громкийга куйдыңмы? Якынрак күтәр. Ә син нәрсә дип куясың? Язылган синең җимеш? Юк, хатын. Исеме белән дәшәм мин. Кая громкийга куй? Әнисе. Ау. Кара әле, менә монда тәмле көрәштәбез. Исәнләш инде. Без бит. А, Ләйсән, сәлам, сәлам, монда миндә бар. Әйе. Ә, сез бер өйдә торасыз бит әле, әйеме? Без хәзер туры эфирда. Әйе, син дә туры эфирда хәзер. Менә Илнарга бераз гына ярдәмең кирәк. Әйт, Илнар, әйдә. Менә атый да монда продуктларны, әйеме? Монда бер якта чи тавык, филе. Филе, әйе. Әйеме? Финики. Сметана. Ага. Сөт өсте. Ну, юк, каты сметана. Каты сметана дип әйтергә кирәк. Куе. Куе сметана. Әзрәк кенә менә бер кичәкән ярты кәбестә, кәбестә һәм кыяр, кыяр бар. Ну, үлән инде һәм яшел. Зелень, укроп. Ага. Менә монда бу нидән нинди композиция? Моны Илнар салат дип уйлый. Финик булгач, финик булгач мин моны Әнисесе бар. куйдым. Мин дә аптырыйм, ләкин ләкин кайбер салатларга ананас салалар бит, менә шулай ук туры килми торган әйбер. Ә бик күп ясыйлар. Монысы бер булды. Ә икенче якта, икенче якта монда бу нәрсә дип атала? Юк, ансы ярар. Тавык кыздырырга тавык филесы, филесы бар, ике баклажан, ике баклажан, кызыл борыч, помидор, суган, дөге. Дөге. Ага. Нәрсә, кайсысыннан нәрсә? Берәр нәрсәсе танышмы берәрсе хоть? Авыр булды, име? Үземә дә авыр, үземә дә авыр. Юк, монда Мин аңа тәкъдим итәм әле тегесеннән, финиклардан салат ясап бетесен турыйсың да, итне кыздырасың да, болгатасың, и бетте, китте вәссәлам. Ансы салатка ошамады, ансы аннан салат ясарга була. Ә монысы монысы ничегрәк беләм, Монсыннан без үзләр, юк, монда икесенең берсе генә кирәк. А, икесенең берсе генә. Ну, менә монысы тәмлерәк булыр дип уйлыйм. Кайсысы? Беренчесе салат итеп ясап карасагыз. Күрдең? Әйе. Ярар. Моның шарты беләсеңме, Ләйсән, нинди дә? Әгәр дә дөрес булса, таба кайта сиңа. Дөрес булса, мен дә бит әле дөрес булса таба була. Әгәр дә инде дөрес булмаса, бер нәрсә кайтмый. Дөрес булса, таба тотып кайта, дөрес булмаса, просто тотып. Буш кул белән кайта. Булды, Ләйсән, рәхмәт. Сау бул, әнисе. Илнарга Пока, уңышлар. пока. Ага, пока. Пока. Ну, менә бит әнисе дип эндәшәсең. Нигә әнисе дип язмадың ки исем белән? Ләйсән. Мин беркайчан да язган булмады телефонга Ләйсән дип. Син әнисе дип Йо, язасың? йо, башта теге э, нәрсә анда хәтерләмим дә инде. Җимешем бар иде соң минем. Булгандыр инде, бәлкем нәрсәдер. Ә, пупсик бар иде. Пупсик. Пупсик. Асын тагын нәрсә? Ә, әйтәм инде инде алай, әйдә. Хатыным дип, яра хатынга түгел, хатыным дип язып куйдым. Ансы сезнең эш ничек язылуы, Әйе. миңа ансы мөһим түгел. Булды, Аны моны, син моны әйтәсе әзерлибез, түгел шулаймы? инде, конечно. Монысы әзерлибезме? Ә, Шулай булгач, Илнар, булды, тыңлыйбыз. Ләйсәнне дә. Ләйсәнне? Минем киңәш тә миндән ничектер бу яккарак күбрәк тартым. Нәрсәләр килеп чыгарга тиеш, шулай бит? Салат килеп чыгарга тиеш. Булды, салат Киттек. ясыйбыз. Илнар, әйдә син эшне башла, болай эшлибез, яме? Син миңа майны алып бир, мин сиңа барыбер ярдәм итәм. Мин монда бөтен әйтәгә сине бер үзеңне генә. Рәхмәт. Бер үзеңне генә тирән суда йөзергә калдырмыйм, калдыр монда. Э, Болай эшлибез. Хәзер Кукмара табасын алдык. Без монда тавыкларны кыздырачакбыз. Салат безнең шулай булды. Бөтенесен турыйбыз да, Әйе. әйдә күп эшләмибез аны, яме? Менә бераз-бераз гына гына. Яхшы. Э, Менә моның филеның да икесенең берсе генә җитәчәк. Син аны хәзер бераз вак кисәкләргә тура кыздырып алабыз да, бөтенесен бер әнә савытка бушатабыз да һәм инде кыздырып алабыз, яме? Шулай булачак. Диетический салат була инде бу. Ну, әйе, чөнки майонез юк бит. Чөнки майонез майонез юк. юк. Әйе, әйе. Шулай дип уйлыйм. Я, дуслар, э, безнең тапшырубызның генераль партнеры, генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы инде 9 ел безнең тапшырубызда алар спонсор. Аларга зур рәхмәтләребезне ирештерәбез. Безнең быел 10 ел бит юбилейный. Әйе, юбилей белән. 10 ел, 10 сезон инде ахырына якынлаша. Э, Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба үзебездә Кукмарада җитештерелә. Әлеге заманча савыт-сабаларны сез интернет кибете аша алырга мөмкинсез. Э, Өегезгә үк китереп бирәчәкләр. Хәзер инде интернет заманасы бит. Яисә э, Замана. татарлар, алар бит инде күп татарлар шундый тотып карамыйча ышанмыйлар. Шуңа Мәкаләләр күрә, бар бит әйе, инде. әйе, әйе. Шуңа күрә аларның бар мондый фирменный кибетләре дә, фирменный кибетләрендә э, бәясе арзанрак. Кукмарада бар, Казанда 4 адрес буенча, Павлюхин урамы 114, беренче кибетләре шунда ачылды. Аннан соң Рихард Зорге урамы 11Б, бу Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Кварталда Мусин урамы 23Б, кемнәр авиатөзелеш районында, алар өчен Ленинградск урамы 27 адресы буенча һәр төрле табалар. Менә кара, төсләре төрле-төрле, әйме? Аларның Искиткеч. стильләре төрле-төрле. Бар анда нержавейка, бар анда кирәк булса алюмин, бар анда бәлеш пешерә торган. Әйтәм бит, диаметрда, төрле зурлыкта, казаннар ниндиләре генә юк. Походка, әле менә Илнарны һаман әйтәм, әйдә безнең белән походка быелны барырга дип. Барабыз. Әйе, Алла бирсә, сплавка менә. Анда казаннар асабыз, әйме? Ниндиләре генә юк. Кукмарамы? Әйе, әйе, бөтен нәрсәне үзебез белән барабыз. Актив ял өчен дә, өйдә аш пешерү өчен дә. Да. Менә дигән табалар, кәстрүлләр, казаннар. Зур рәхмәт аларга. Так, син моның өчен көрәшәсең. Илнар, менә бит, син бик тиз эшләдең. Син кара, сиңа эләгәме? Турап куйдым. Сиңа ашарга пешерү эләгәме, гомумән? Мин беләм, син көне буе гел эштә, гел эшлисең. Элек тә деловой идең инде син, хәзер дә деловой. Да, Ләгә, Вакыт. ләгә мин үзем теләк буенча әзрәк кенә пешергәлим Булат. Ну, нәрсә пешерәсең? Менә син, менә, син нәрсә пешерәсең? Так, Завтрак дип әйтергә кирәк. А, Иртәнге иртәнге аш. иртәнге аш. Минем мин яратам Менә, иртәнге мисалга, Алла ашны. син тагын бер пычак Ләйсән, алдың. Ләйсән балаларына садикка, безнең бит садик ерак түгел. Садикка кашык, агач агач кашык, агач кашык. Ага, так. Ләйсән балаларны садикка илткән арада мин тиз генә торып кайтуга салат әзерләп куям. Ой, салат булды инде. Ниндидер Иртәнге иртәнге аш. Иртәнге аш. Легкий завтрак. Ә инде ул безнең нәрсә Ә инде? нәрсә була ул Юмор- синең? Кыяр, помидор турап куям, кисеп, әйтик, ни генә инде салат түгел, ә турап кына. Әйе. Яичница, йомырка, Күкәй тәбәсе, йомырка тәбәсе. Әйе, һәм инде авокадо. Авокадо. Авокадо синең рационда гел була инде. Бу безнең гомумән ашала торган рационда, әйе. А, сезнең өйдә гел. Әйе, Чөнки мин аның, үзем- аның файдалы элементлары бик күп дип Мин беләм үзем, инде мин. үзем, әйе, үзем авокадосыз яши алмыйм дисәң, дөрес булыр. Кара, тоз Ул бер. бик файдалы. Нә, нәрсәсе файдалы аның? Файдалы, так, тоз белән борыч Менә алып бирә. Тоз белән борыч. Аның нәрсәләре файдалы икән, Булат? Авокадо Нәрсә өчен теге? Кан өчен, теге йөрәк эшчәнлеге өчен, минем өчен баш мие өчен. Җиңел, тиз үзләштерә, файдасы, файдасы шул ябыгырга файдасы күп. А? Ябыгырга. А, ябыгырга, диетик, әйе, туклыклы һәм диетик ризык. Да, туклыклы. Менә ябыгу дигәннән, әйме, без инде шул темага килеп җиттек, чынлап та. Кайчан без? Без синең белән кайчан очраштык икән? Менә әле менә бу соңгы вакытта. Әлбәттә, концертлар булды. Аңарчы бер 10 ел узгандыр инде дип әйтик, Ярар, 5 ел булсын инде. Әллә Уфаны сөйлисеңме? Йо, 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 ансы түгел, аңарчы дим әле мин. Ә мин чалда сине күреп шаккаттым. Ну, син бераз гына түгәрәгрәк идең инде. Бераз гына түгел. Бераз гына түгел. Ничә кило идең, әйт әле менә. Син ул турыда сөйлисеңме? 80-нән узып киткән идем, 87-гә җиткән идем. Хәзер инде инде бүгенгесендә 67. 20 кило. 20 кило. Бу ничә ел, ничә ай эчендә булды бу? Ничек? Бу Бу үзгәреш. Ай эчендә генә түгел була. Бу дөресен әйткәндә, Нәрсә үзгәрттең син? Яшәү рәвешен. Бөтенләй. Гомумән, ашау тәртибе. Так. Иртән торып йөрү. Ничәдә ул? Урманда. Иртән торып. Иртән торып төрле вакыт була. 7-дә, 8-дә. Ха, бу теге иртәнге завтрак ашагач чыгып китәсең. Ашагач чыгып китәсең, әй, әлбәттә. Син үзең генә йөрисеңме, хатының белән, Ләйсән белән? Ләйсән, Ләйсән болай да җабык. Юк, ул бит инде йөрү ябык кешеләргә дә файдалы ансы. Ләйсән болай да йөри, күп йөри, ул балалар белән мәшгуль. Гел балалар садикка алып барып, алып кайтып. Әле тагын, әле олысы да бар. Тавыкны мин кыздырасы түгел. А, йо, йо, мин сиңа, син беләсең нәрсә, мин кыздырам. Син миңа әйт, я то мин мин тик торам. Әйт түгел, әйдә инде син үзең бераз. Аннан соң әйтер, ә, Булат, ярдәм итте. Ә кара, ахырдан әгәр дә дөрес килеп чыкса, әйтәчәкләр, менә Булат аңа ярдәм итте, алдан белгән икән Булат дип. Мин теге сорыйм, нәрсә, тик торганчы, пока сөйләшәбез дә сөйләшәбез. Без салат дип эшләргә булдык менә. Мин сиңа шуңа тактасын да алыштырдым. Эшли, эшли, яме? Давай, Булат. Ярар, алайса урманда йөрү. Так, ашау. Ашау. Әйдә ашаудан башлыйк әле. Нәрсә ашамыйсың син менә хәзер? Менә синең рационда авокадо аңладык. Э. Нәрсәне син бөтенләй менә Булат, бу минем ризык түгел, яисә белән мин сәгать бәрәңгене алтыда катыштырмыйм. ашамыйм, а? Ит белән бәрәңгене катыштырмыйм. Бәлешләр, өчпочмаклар, төрле. Аны мин ашыйм, әллә нигә бер теге чекмил дип атала бит инде. Әллә нигә бер әни пешергәндә, Ләйсән пешергәндә шулай ашап куям. Гомумән. Ә болай каядыр? Ә болай Ашка барсаң, кунакка барсаң, ну, ашыйсың вакытына карап. Инде ашка барсаң, аш бит инде ул кич белән түгел, көндез була бит инде. Көндез әле, көндез әле ул Әле ярый. Ярый. Илнар, ә шулай буламы? Мәсәлән, бу бәлешне һаман сорыйсы килә инде. Син каядыр килдең, бәлеш, мәсәлән, ит белән бәрәңгене бутамыйсың бит. Син я итен генә ашап утырасың бәлешнең, Юк. Яисә бәрәңгесен генә итеп каптыр. Шулай булганы бармы? Юк. Или инде юк, хуҗаны күңелен төшермәс өчен. Әйе, әйе, ашыйсың. Әз генә. Ну, күп түгел. Әз генә ашыйсың. Җитәрлек кенә. Аны ашый башлагач туктап булмый шул. Монда инде тыярга кирәк. Нәфесне. Нәфесне. Тыеп буламы? Ну, була инде. Була, була. Ярар, тагын нәрсә ашамыйсың? Менә ит белән бәрәңгене ярамый дидек. Без бөтен татарлар ярый торган әйберне әйттең әле, син ярата торган әйберне. Так, аннан соң? Аннан соң инде. Мәсәлән, шулпа. Бер иттә генә, яисә шулпаны пешереп чыгарач түгеп яңаны итәме? Икенче бульон диләр инде. Шулпаны. Алай итәме Ләйсән, яисә алай мәшәкатьләнеп тормый. Юк, без шулпаны гомумән ашамыйсыз? Булат, мин ашыйбыз. Мин шулпага теге ашка бик мөкиббән китмим. Исең китми. Исем китми, әйе. Икенче ризыклар инде. Второй. Җиңелчә. Әйе, җиңелчә. Ну, әйдә, мәсәлән, син бер көндәлек рационың. Булды, иртән аңлашылды. Йомырка тәбәсе, кыяр, помидор, име? Аннан соң инде авокадо булды, әйе. Көндез нәрсә? Перекус буламы? Көндез була, перекус обедка хәтле. Булат, беләсеңме, тагын нәрсә әйткән әйтергә калмын. Иртән без инде кофе эчәргә яратабыз. Мин кофе яратам. Әйе. Кахва. Эчәсеңме син аны? Мин эчәм. Но. Син дә эчә, балалар эчми инде, әлбәттә. Но. Мин эчәм, һәм тагын шушы иртәнге ашта тостерда ипи кыздырасың. Ага, әйе, әйе. Кыздырганнан соң бер кисәк телем ипи шунда ашалла. А, бер. Кыздырылган иде. Шуны әйтәсем килгән иде. Шуннан? Шуннан тагын нәрсә? Тагын Ә, ипи Мондый теге свежий ипи ашамыйсың инде. Тәмле яңа пешкән, яңа пешкән ипи булса, әз генә тотасың инде аны. Әз генә Шәһәрдә алай булмый шул, шәһәрдә теге инде ул килеп җиткәнче суынган була, бик әле генә пешкән булмый. Я, ярый яңа да пекарня булса. Так. Әйе. Шулай, аннан соң киттек төшке ял, обед. Төшке обед, обедта инде әлбәттә җиңелчә салат. Тавык, кыздырылган тавык. Ага. Булырга мөмкин. Булырга мөмкин. Ну, Обедны бит берәр кафеда ашыйсың инде. Өйгә кайтып кайтырга вакыт җитми, дөресен әйткәндә. Булат, кара әле, монда күп турамадым мин, күп булмадымы? Ну, миңа калса, так, куда бир әле бу савытны. Алыйк әле. Салат. Әйдә, әйдә, булашыбыз. Әйдә, әйдә, булашыбыз. Ничә кешегә, ничә кешегә? Юк. Кәбестәнең Порция. зыяны юк. Кәбестә ул бик нык файдалы әйбер. Әле мин Ашарга да ишеткәнем беләсеңме, ашказан өчен. Теге менә рус кешеләре әзерли бит әле квашеный капуста дими. Уксуссыз һәм дә шикәрсез. Ул шуның хәтле ашказаны өчен, гомумән, эчәклек өчен бик файдалы диләр. Һәм гомумән кәбестә бик файдалы ризык җәмәгать. Диетический. Менә синең рационда, рационда бармы? А? Рационда кәбестә инде, кәбестәсез. Ничек кәбестә сор? Конечно. Ничек кәбестәсез яшәп була? Шулай рәхмәт. Нишләтим, турап бетеримме? Әйдә, турап бетер инде, рәхәт генә калгач инде, өч бөртек, әйдә, өч бөртектән нәрсә булган соң? Әйе. Без моны тозлыйбыз, борычлыйбызмы бераз? Әлбәттә. А? Әлбәттә, әз генә. Әз генә. Әз генә. Әз генә кирәк. Чама белән генә. Чама белән генә, ярар. Яра, көндезге аш белән аңлашылды, кайдыр син ашадың. Һәм кичке ашка нәрсә? Кичке ашка кичке ашка әле перекус була. Ага. Көндез ансы инде яшел. Бер-ике кыяр. Кыяр, кыяр бәлки анда. Алма? Алма, җиңел генә. Әйе, аннан соң? Кич? Аннан соң әле кич дөге балык. Балык әлбәттә җиңел. Мин инде гарнирны әйтәсе килә. Кара бодай анда. Ә син кара ит ашыйсыңмы менә тегендәй сыер ите? Кулланасызмы? Ит бик сирәк. Бик сирәк. Мин үзем шәхсән. А балалар инде гаилә балалар юк, өйдә ашыйбыз. Күпчелек тавык ите. Ага. Җиңел инде, җиңел. Балык, тавык ите. Азда. Все, булды. Булды. Мисал булды. Кыярын да шулай шалып шул. Әйе. Тавык пешеп җиткәч, тавыкны да монда салабыз, бөтенесен бутыйбыз да. Минем уйлавымча, дөрес килеп чыгарга тиеш. Һәм әле тагын сине ишеткән идем, теге аерым туклану, раздельный питание дип әйтәбез инде. Әйе, менә шуны. Менә ул нәрсәне аңлата? Аңладык инде, бәрәңге аерым, ит аерым. Әйе. Тагын нәрсә аерым керә? Нәрсә нәрсә яшелчә белән? Итне яшелчә белән ашыйбыз. Әйе, әйе. Тавыкны Тавыкны бәрәңге белән ярый? Тавыкны бәрәңге белән юк. Тавыкны бәрәңге белән. Тавыкны бәрәңге белән ярый. Но кемнең ашысы килә ашый инде, бу бит инде шәхсән үземә карата. Мин менә шулай. Ябык өчен, ябык өчен. Алда, ә ничә километр җыю? Ярар, ризык белән аңлашылды. Ничә километр йөрисең җыю? 15, 20. Бу бит сәгать 2 сәгать, 2 сәгать, 2 сәгать ярым, 2 сәгать. Нәрсә эшләп йөрергә була урманда? Аны төрле вакытлар була. Бер сәгать эчендә дә өлгерәсең. 2 сәгать. Син берәр сәгать тыңлыйсың ул вакытта наушникта? Яисә син үз-үзең белән генә? Үз-үзең белән дә йөрисең. Уйлап барасың, уйлап барасың тиз генә. Бөтен туплыйсың теге эчеңдә фикерләреңне, бөтенесендәген. Аннан соң Алайса сорау. Күпчелек җырларны, җырларны тыңлыйсың. Тыңлыйсың. Өйрәнәсең, менә урманда. Әйе, инде әлбәттә. Бүген җырдыңмы җәяү? Менә. Бүген иртән, дөресен әйткәндә, өлгердеңме? Өлгермәдем җырырга. Бүген җырдым, но әз. Дип әйтергә кирәк, садикка хәтле генә барып, садиктан кайттым. Балалар бакчасына барып. Балалар бакчасы. Так, без инде хәзер сөйләштек синең ашавыңны да, аерым ашавыңны да, ит белән бәрәңге кушырга ярамаганлыкны да. Хәзер менә балалар бакчасыннан балаларга килеп җиттек. Гаилә турында, гомумән, хатының һәм дә синең өч балаң турында без сөйләшеп алырбыз берничә минуттан. Ә хәзергә тәмле көрәштә реклама. Дуслар, ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта бүген җырчы Илнар Сәйфиев. Күп тапкыр игълан иткән булды сине шулай. Соң без бит Концертларда элегрәк дип әйтик, элегрәк без гастрольләргә бергә чыгып китә идек бит. 20 ел иҗат итеп инде. Аллам, Аллам, Аллам. 20 ел, чынлап та 20 ел. Мин әле Булат хәтерлим сине. Тал бишеккә ничә? Тал бишеккә 20. 20, әйе. Ә инде мин теге яшьлегем чишмәләре белән дә чагыштырам. Яшьлегемгә быел чишмәләренә 20 ел булганны, синекенә 21. 21. Тал бишеккә. Тал бишеккә 21. 20 узып та киткән икән инде. Бер кеше гомере бит инде менә уйлап карасаң. Чын чынлап уйлап карасаң. Илнар, менә әйдә, синең балалар турында сөйләшеп алабыз. Олы кызың җырлый. Мин күрдем аны социаль челтәрдә син урнаштырган идең. Гомумән, элек тә җырлый дримы? Сине күреп җырлый башладымы? Башта җырлады, биеде, аннан соң туктап торды, инде хәй яңадан җырлый. Урыс телендә, инде мәктәптә хәзер татар теленә дә өйрәтәләр җырларга, үзебез дә өйрәтәбез. Өйдә мин татарча җырлагач, карап кызыксына башлады. Кызыксына, минем үземдә теләгем бар аның җырлавын. А, җырлавын телисең син? Җырлавын телим, чөнки ул шул хәтле матур җырлый. Әйе, әйе, тавышы матур, мин карадым, менә аны теге тавышы яңгырап тора шундый. Әйе. Ә Ләйсән җырлыймы? Ләйсән. Ләйсән юк. Җырламый. Алайса синең беренче Синең Ләйсән җырлый, минеке җырламый. Синең беренче дуэтың алайса кызың белән булыр инде. Әйе, Алла бирсә. Алайса ярар, игезәкләр, игезәкләр мәш килеп үсәләрме? 5 яшь булды инде аларга, әйме? 5 яшь, Булат, мәш киләләр. Аларның күрсәң син аны хәтле Шукма икесе дә. Шук, мин төпчек, төпчек кыз игезәкләрнең берсе кыз, берсе малай бит. Әйе, әйе. Төпчеге алар өен өскә өстен аска, ваграк итә кирәк. Йо, йо, ярай, ярай. Йо, ваграк итә кирәк. Ул өстен өстен аска әйләндерәләр. Өстен аска. Но күңелле. Но күңелле. Әйе. Син алар белән ничектер уйныйсың. Алар белән уйныйсың. Син бит менә йога белән дә шөгыльләнәсең, әйтмәдең әле син мин белән. Син аларны йогага бастырасыңмы? Әйдә, балалар, минем белән березка ясыйбыз дип. Минем өйдә төрле ковриклар бар йогага, валиклар бар. Алар шуның белән мәш киләләр. Миңа карап баш аякта торалар. А, менә бит, ну, файдасы бар. Файдасы салам мин. Сал, сал, әйдә, сал. Файдасы күп, аларның ниендә була. Так. Йоганың гомумән файдасы күп. Күпме? А, ничек син гомумән мин гомеремдә менә чынлап Илнар тагын бер нәрсә, гомеремдә дә уйламас идем Илнар Сәйфиев йога белән шөгыльләнә дип. Гафу, конечно, но шулай мин әле шаккаттым. Шаккаттым һәм инде әлбәттә сөендем Илнар өчен. Кайчан булды ул хәл? Бер өч ел элек. Өч ел инде син? Өч ел шөгыльләнәм. Мин үземә шундый максат куйдым. Теге көзгедән үземә карадым да, Илнар, сиңа ябыгырга кирәк. Шуның белән көзгедәге Илнар белән. Так. Көзгедә инде аралаштык. Брат, ошамыйсың әле син миңа. Ну, все, хәзер шөгыльләнә башлыйбыз. Ризыкны тыябыз, бәрәңге итне аерым ашыйбыз һәм йога. Теге көзгедәгесе юк, юк, юк. Юк түгел. Кирәк. Үземне теге кулга алып, Аллага шөкер. Но мин анда таптым үземә кирәкле. Э, син укытучың бармы берәр сенсей? Сенсей, әллә син теге нидән генә карап, интернеттан гына карап? Сенсей ул бит менә теге танышасың, э, дуслар. Укытучы, мастер берәр. Бармы? Карыйсың, менә бар, бар шундый дуслар. Алар үзләре бүгенге көндә Шөгыльләнәләр. Мин дә шуларга карап шөгыльләнәм. Ага, яхшы, яхшы. Әйдә, бында сал ягар. Була, тукта әле. Сал, әйдә, курыкма, тукта, тукта, хәзер, хәзер, яме, карыйбыз. Булгандыр. Так. Ул бит сметан гына, ул бит ни түгел. Нәрсә әле теге? Майонез түгел, зыянлы әйбер түгел. Монда син генә эшлисең, мин карап кына торам, получается. Юк, инде турадың бит инде. Инар, ансы теге Мин тизрәк эшләргә тырышам. Мин күрәм син салмак кына эшлисең, сиңа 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 сөйләргә тыңлыйм. Әйе, юк, э, тапшыру вакыты бар. Әйе. Кара, ничә ай килеп чыкты бит бу, ә? Бик бик тәмле салат кашаган бар. Күрдеңме, менә ниләрдә? Финиклар. Финиклары ябыша бер-берсенә. Әй, хәтер тарала. Яра, яра, таралыр. Аш казанда тарата, таралыр алар. Булды, менә, шундый бер килеп чыкты безнең. Я, планнар. Планнар безнең алла бирсә. Менә иҗади планнары. Хәзер син инде э, клибың бар. Син бит озак кына вакыт ничектер медиа сферада күренмәдең кебек, шулай бит концертларда да кадер чыгыш ясагансыңдыр инде аны син теге бик алай җентекләп күзәтеп бармадым. Ләкин соңгы вакытта син инде менә медиа сферада күренә башладың, ишетелә башладың, җырлары менә син яңа җыр яздырылды, мин әле һаман элекке җырлар белән генә булмый бит инде җыр яздырып тора кирәк. Бу елларда син ниләр эшләдең? Клип төшергәнеңне беләбез. Анда инде син гаилә клибы. Гаилә клибы. Гаилә турында синең. Әйе, әле тагын тагын клиплар ясарга, тагын яңа җырларны Исәп бармы? Ясап, ясыйм инде эшлибез. Э, яңа җырлар, э, яңа аранжировкалар, э, искеләрен яңартып, яңа сулыш белән инде сәхнәгә яңадан яңа проект белән ансы инде әйләнеп кайтырга, әйләнеп кайтырга, Алла бирса, Планнар бар. Планнар зур. Алайса сиңа уңышлар. Сабырлык һәм уңышлар. Уңышлар. Рәхмәт. Ну инде 20 килога ябыкканнан соң гына эшләрсең инде. Мин, мин кара, мин ничә кило әле? Мин 72. Мин Миңа миңа кирәкме ябыгарга менә әйт әле. Сиңамы? Әз генә бар инде монда. Менә әз генә шул әз генә инде ул. Шул җитеп тора. Җитеп тора. Бу запас. Бу запаста булмаса нишләрсең? Я, дуслар, безнең инде Монда юк, юк, ха алабыз Илнар, э, нәрсә, салатны үзең бушатырсың, менә дә матур итеп бизәрсең. Бизәр вакыт калды, э, бизисе генә дөресрәге калды. Бер э, һәм безнең Җиләк Кычытканова рубрикасында киңәшләре дә килеп җитте. Сүз бирәбез Җиләк Кычыткановага. Яз кояшы кебек җылы сәлам сезгә, бәгырькәйләрем, гөлкәйләрем! Бакчасыннан керә алмаучы, ду китереп эшләргә яратучы Җиләк апагыз Кычытканова, ягъни мин, кабаттан сезне сәламләвемә шатман! Бүген Халыкара җир көне икән бит! Бәйрәмчә булсын дип, көнне җирдә казынып үткәрдем, шундый да рәхәт! Бәрәңге утыртырга әзерләнә башладыгызмы соң әле? Көннәр җылыткач, күршене уздырыйм дип, бәрәңге утыртасы килә башлый, әйме? Быел агулап утыртмас өчен бер шәп ысул таптым, җанкайларым. Колорадо коңгызы гәрчичтән курка икән. Шуңа бәрәңгене гәрчич порошогы белән болгатам да җиргә күмәм. Зыяны булмас бит инде, ә? Җанны корыта торган үлән бетеннән котылу өчен кычыткан төнәтмәсе ярдәмгә килә. 2 килограмм кычыткан яфрагын бер чиләк суга салып куйсагыз, бер тәүлектән куллана аласыз. Карлыган яфраклары матурланып чыгып килә. Профилактика өчен кычыткан төнәтмәсе сибергә онытмагыз, дусларым, яме? Ә суганны төрле авырулардан саклау өчен утыртканда ук чәй заваркасы белән бергә утыртырга тырышыгыз. Җайлы бит, заварканы киптерәсез дә, суган утыртканда сибәсез. Шуның белән шул! Суганнарыгыз зур булып үскәч, Җиләк апагызга рәхмәт әйтергә онытмагыз, дускайларым. Ярый, киттем. Сау булып торыгыз. Онытмагыз аны, сез дә эшсез тормагыз, яме? Пока-пока. Я, дуслар, тапшыруыбызны дәвам итәбез. Э, Җиләк апага зур рәхмәт. Илнарның инде салаты әзер. Менә шундый җиңелчә, рәхәт диетик салат килеп чыкты. Мин әлегә моңа дегустация ясамыйм. Мин әлегә сиңа әйтмим, дөресме бу юкмы икәнен. Чөнки үзем дә белмим. Без хәзер сиңа бер уен әзерләп куйдык. Бу уенны без күпчелек килгән кунакларыбызга уйнатабыз. Мин сиңа әйтәм берәр төрле ризык исемен, берәр илнекен син әйтергә тырышасың, нинди ил һәм аның нинди ингредиентлары бар. Мәсәлән, бигос цуккини белән. Цуккини белән бигос. Цуккини нәрсә икәнен беләсеңме? Цуккини беләм инде. Әйе. Э, бигос нәрсә соң? Бездә цуккинины таш кабак диләр. Кабачки. Кабачки. Әйе. Әйе, нәрсә? Нинди илнеке булырга мөмкин? Бигосы нәрсә соң? Бигос бит инде ул. Нәрсә ул менә бигос? Нәрсә булырга мөмкин? А, бигос. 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 Бу татарча бик аз дигән кебек. Бигос. Бикон дигән сыман. Әйе, яхшы. Димәк, дуңгыз. Дуңгыз. Цукини. Цукини. Тагын нәрсә бар? Дуңгыз, цукини бу каядыр ил. Кайсы ил? Чуваш иле. Чуваш иле. Ярар. Ярар. Чуваш иле булды дип. Ну, бу безнең илдә түгел. Бу илдә түгел. Рәсәйдә, Рәсәйдән тыш. Так, беләсеңме нәрсә бар монда? Колбаса бар. Вареный, яисә сосискаларда. Бекон. Бекон. Белдең. Менә теге. Юк, бу юк, дуңгыз ите бар. Бармы? 100 грамм 3 помидор. Э, ярты стакан су, тоз, борыч һәм петрушка. Цукини. Цукини 1 кило почти. Нәрсә бар мөмкин? Кайсы илдә уйлыйсың? Бу каядыр Рәсәйгә якын да инде ул. Рәсәйгә якын булгач, алайса безнең э, берәр җирдә шунда. Көнбатыш бу. Көнбатышның бер иле. Аның киноларын да без әле күрсәтәләр иде элегрәк. Мексика. Почти. Польша. Польшада. Польшада. Менә мондый ризык ул, кара. Ага. Аңладың? Аны Бу беләсең, бу инде рагу кебек. Рагу кебек тушить ителгән. Әйе, әйе. Әйе, барысы. Так. Манса булды. Киттек алдагысы. Алла, монсаның ингредиентлары. О, әйдә болай мин сиңа барса ингредиентларын әйтәм, әйме? Син кайсы илнекен белергә тырыш. 500 грамм 500 грамм. Тавык ите. Тавык ите. Яисә дуңгыз да булырга мөмкин, боларга аерма юк. Крахмал, бераз гына э, ике кашык он. Ой, монда май дигән фритюр өчен э, шулай ук соусын да ясыйлар. Э, соусы өчен суган, кишер, теге татлы борыч, консерва ананас, сарымсак, тагын крахмал, бал бераз гына, лимон. Монда нәрсә генә юк. Бу нәрсә буласың бу? Нинди ил бу? Америка. Габаджоу, юк. Габаджоу. Габаджоу. Әйдә әйтсәм. Габаджоу. Габаджоу. Бу Африка. Юк, юк, юк. Габаджоу. А, Китай. Әйе. Китай. Габаджоу, габаджоу. Бу нәрсә бу? Габаджоу. Габаджоу. Аның ризык шуның хәтле инде нәрсә эшләп. Менә беләсең нишләгәннәр? Тавык итен кыздырганнар да шулай иттереп, нитеп инде, әвеш-тәвеш китереп, онга манып, әйме? Аннан соң соус ясаганнар. Менә бу күрәсеңме, бөтен әйберләрдән соус, инде соус һәм шул соусны өстенә салып, шундый тәмле ризык килеп чыкты. Кар иде, без әгәр дә тавык итеннән пешерсәк, без дуңгыз ите ашамыйбыз. Әйе. Дуңгыз ите булса безнеке түгел. Кытайда, ну Кытайда ярата инде шулай. Кытайда әле шунысы кызык, ни өчен дөге булмаган, дөге, нигә дөге булмаган? Тавык, тавык ите аларда. Мин аларда дуңгыз. Син булганың бармы әллә Кытайда? Кытайда, Кытай э, рестораннарында булганым бар. Тавык ите. Аларда гел тавык. Нәрсә аларда тавык дип аларда теге индейка. Ага. Менә монысы нәрсә? Каннелони фарш белән. Каннелони Томатный соус белән, томатный соус фарш белән каннелони. Бу инде бу күбрәк э, теге э, Белини. Феллини. Паста. Әйе, дөрес, каннелони паста. Каннелони э, паста, э, фарш белән теге. Без аны гел пешерәбез. Без пешерәбез өйдә, бездә бит инде ул теге макароны по-флотски сыман. Менә. Әйе, димәк, кайсы ил булды инде каннелони булгач? Каннелони булгач инде паста булгач безнең Италия. Дөрес. Италия һәм монда нәрсә, чынлап та шул каннелони. Каннелони. Э, ну, беләсеңме нинди каннелони ул бер? Менә мондый зур макарон эченә салалар инде аның. Мин шулай дип аны беләм. Элек, элек шулай иде ул. Хәтерләгәндә паста инде аларда. Фарш һәм башка шул нәрсәләр. Булды. Так. Шуның белән шул безнең чит ил буйлап сәяхәтебез тәмам. Ә, синең әйдә иң яраткан ризыгың нәрсә? Все, салатка килеп җиттек. Иң яраткан ризыгың синең нәрсә менә? Гомумән хәзерге көндә. Ә син бик яратып, бик теләп көн саен ашый аласың. Бөтен ризыкны да ашыйм. Ну, шулай да. Инде приоритет. Инде ризыклар. Менә салат из морепродуктов. О, бигрәк кыйбатка төшәсең икәнсең. Юк, юк, юк. Кунакка чакырмыйбыз сине. Морепродуктов, салат. Ну, иң яраткан, әгәр дә инде э, теге очсызрак дисәң инде. Очсызрагын әйтәм. Э, Цезарь с курицей. Ну, ярар, ярар, ярар. Кара әле, ни, килгәндә. Ни, диета дидең инде, морепродуктлар. Син шундый мәзәк беләсең микән? Бер хатыны иренә әйткән, кадерлем, все, мин диетага утырам, менә белок кына ашыйм. Әйе, нәрсә ашыйсың ди. Менә морепродуктлар, краб, анда теге кальмар, устрицалар, мидилар. Мин шулар гына ашап торачакмын дип ире килгән дә, мә алайса акча гына ашайм дип әйтә ди. Чөнки алар акча тора шул. Әй, шулай. Ярай, Илнар. Салатка килдек. Нәрсә, син әзерме? Мин әзер, син миңа фотосы бармы соң? Бар, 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 ничек булмасын. Тикшерәбез. Ләкин әйдә, әйдә болай. Э, дөрес эшләдеңме син, юкмы? Булдырдыңмы син, юкмы? Нәрсә килеп чыкканын һәм нәрсә килеп чыгарга тиешлеген мин сиңа бераз гына соңрак әйтәм. Ә хәзергә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы. Э, Кукмара сәүдә маркасы җәмәгать. Менә карагыз әле монда. Әле Илнарга да күрсәтмәкче идем. Илнар, синең әле мондыйны күргәнең юк. Күргәнем юк әле моны, чыннан да. Монда искиткеч. Тукта, алып торыйк әле. Алай гына түгел, Илнар. Күргәнең дә юк, тотканың да юк. Менә тотып кара, нинди авыр. Бу беләсеңме нәрсә? Бу лавашница дип атала. 350 миллиметр диаметрда күз алдыңа китерәсеңме? Мондый табаларны башка беркем дә чыгармый. Искиткеч. Искиткеч. Монда коймак, белен пешерергә була. Менә шуны әйтмәкче идем. Лаваш әзерләргә була. Карагыз. Аларда бит менә молодцы Бу таба ике өчәү сыя икән моның эченә. Менә чынлап та җәмәгать, э, аларның төрле-төрле табалары бар, төрле диаметрда, әйме, төрле калынлыкта. Э, кирәксә, теге духовкада пешерә торганы, тоткалары салына торганы, салынмый торганнары. Аларның әле тоткалары да бер-берсенә туры килә. Менә өйдә шундый җайлы. Бар төрле-төрле казаннары, төрле кастрюльләре, менә теге ботка пешерер өчен, анда йомырка пешерер өчен, зур гаилә өчен, уртача гаилә өчен. Боларның пловка да чугы бар, бар, чуеннары да бар, төрле төрлесе бар. Казаннар әйтә бит, походка чыгарга, йөрергә. Актив ял өчен теге шашлык, машлыклар, менә хәзер май бәйрәмнәре җитә. Ала аласыз җәмәгать җәйге сезонга менә дигән әйберләр. Интернет кибет аша заказ бирсәгез, нәкъ шундый әйбер килә, ниндигә заказ бирдек, шундый китереп бирәчәкләр. Һәм инде бар аларның үзләренең фирменный кибетләре. Павлюхина бар Кукмарада һәм Казанда 4 адрес буенча. Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга урамы 11Б, бу Горки парк, аның беренче катында. Шулай ук Мусин урамы 23Б һәм Ленинградский урамы 27, бу инде Авиатөзелеш районы. Менә сезнең өйдә нинди плитә? Әйт әле миңа, Илнар. Миндә, бездә өйдә электрмы? Юк. Газ? Бездә газ плитәсе. А газмыни? Әйе. Менә аларда бар тагын шундый савытлары, универсальный. Газ плитәсенә туры килә, электрга да һәм хәтта хәзер бар бит инде индукцион. Менә шундый плитәләргә туры килә торган табалар да чыгаралар. Һәм Илнар! Әйдә, нәтиҗәсе. Әйдә, нәтиҗәсе. Илнар, менә минем гомеремдә бер тапкыр да финик белән, әйме? Бу теге Рамазан ае узып китте бит инде. Без бик күп финиклар ашалды инде Рамазан аенда. Аннан салат ясаганнарын күргәнем юк. Әгәр дә дөрес булмаса, гафу ит мине, яме? Ярар. Мин күз алдына нәрсә килде, шуны күземдә ясадым инде. Ә чынлыкта исә салат. Ну, дөрес булган бит инде. Дөрес булган бит. Дөрес, юк, монда формада куйганнар инде аны. Моны формага форма салып әйтеп әйләндереп, кайбер чакта оливьены шулай эшлиләр. Оливьены. Илнар, 100% туры килгән, шуңа күрә мин теге Ху! Үзем дә җиңел сулап куйдым. Тукта, тукта, әйдә авыз тукар. Әйдә ашап карыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тозы, тозы, тозы ничек микән? Тозы җиңелчә, әйбәт. Миңа бу җәйне хәтерләтте, чөнки җәй көне кыяр һәм укроп белән сметана белән салат ясыйсың икән. Әгәр җәйне хәтерләтә инде. Бу да ни ашап карамам, мин ни ашап карыйсым килә. Финик белән ничек икән? Карадым. Финик белән тәмлеме? Әйе. Күрдең? Ул мәсәлән бар бит. Тукта, менә шундый бар бит әле. Салатларга кайбер чакта бал белән соус ясыйлар. Салалар. Әйе. Менә шуның кебек бит инде. Монда баллы тәмле финик бирә. Җәмәгать, ясый аласыз. Бу әле уникаль рецепт. Бик җиңел. Моның бездә бер тапкыр да булганы юк. Бик җиңел, бик тиз әзерләнә торган. Һәм миңа калса бик туклыклы. Шулай Илнар, мин сине котлыйм. Рәхмәт. Беренчедән җиңүең белән, икенчедән туган көнең белән һәм туган көнеңә бүтән башка бүләк сорама. Менә Менә бу туган көнеңә дә булыр, әйе. Син дә сәнгә кайтып бирсәң дә бер була инде аны тапшырсаң да. Безнең тапшырубызның генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводыннан. Әлеге Кукмара табасы сезнең гаиләгә, ишле гаиләгә. Бик зур рәхмәт. Ярар. Рәхәтен күрегез. Амин. Рәхәтләнеп кыздыр, рәхәтләнеп пешер, әйе, үзең кыздырасың, пешерәсеңме, хатыныңмы, яисә балаларыңны өйрәтәсеңме, анысы сезнең эш, әйме? Безнең эш тапшыру. Илнар, сиңа нәрсә, мин һәрвакытта да телим инде өйләнгән кешеләргә гаилә бәхете. Гаилә бәхете. Әйе, балаларыңны исән-имин, тормыш чәчәгең, җәмәгатең, хәләл җефетең белән бергә үстерегез. Бергәләшеп пар канатлы булып. Амин. Әйе, өч баланы да аякка бастырырга язсын. Амин. Сезгә дә шулай. Әйе, бәхетен, рәхәтен күрергә язсын шул. Һәм әлбәттә, иҗади уңышлар, җырлар, көтәбез җырлар, клиплар безнең ТМТВ тамашачыларын сөендереп торырга язсын. Һәм инде концертларда очрашырга язсын. Алла бирсә. Яме? Теләкләрең булса, рәхим ит. Ни теләкләр әйтер идең? Иң изге теләкләр барыгызга да. Барыгызга да саулык, сәламәтлек, тынычлык, муллык. Күрешләр, күрешләр насыйп булсын иде Амин. Амин, амин, амин. Тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм инде һәрвакыттагыча да тәмле көрәшне ТМТВ телеканалыннан күзәтеп барыйк. Ашларыгыз тәмле булсын, сау булыгыз. Сау булыгыз.